Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әскалу шәйин фил мизанил хулукул хасан." Күркәм холык кыямәт көнендә үлчәүдә иң авыры булыр. Менә без бүген инде ничәнче хәдис укыйбыз? Бүген Аллаһның рәхмәте белән 194 нчы хәдис укыйбыз. Һәм шушы хәдисләрне укыганда, шушы бәләкәй генә, әле бу күп түгел, хәли хәдисләрне укыганда күпме без укыдык сезнең белән яхшы холык турында хәдисләр. Һәм шушыннан соң берәр кеше әйтә аламы ислам дине явызлык дине, афәт дине дип, а? Юк, әйтә алмый. Әйтә алмый. Һәм бүгенге көндә шулай дип әйтүчеләр бу инде ислам диненең дошманнары, я инде болар ислам дине турында бер нәрсә белмиләр. Болар ислам дине турында беләләр факат каян карап? Телевизордан карап, радиодан карап, радиодан тыңлап. Чынлыкта ислам дине Алла һәм аның илчесе безне нәрсәгә чакыра? А? Яхшы холыкка, яхшы мөнәсәбәткә, яхшылыкка. Гаиләңдә булсынмы ул? Туганнарыңда булсынмы? Күршеләрең белән булсынмы? Башка кешеләр белән, чит кешеләр белән булсынмы? Мөселманнар арасында булсынмы? Башка дин кешеләр белән булсынмы? Һәм исламда юк начарлык, юк явызлык, юк үтерү, юк афәтлек. Аңладыгызмы?